Есенімсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатин алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолда толпанарға қаршы эшкәртүү эшләре бара, нинди шартларны үтәү мөһим һәм дезинфекторлар нинди киңәшләр бирә. Җиңү өчен рәхмәт әйтеп бүләкләр тапшыралар. 9 май алдыннан Бөек Ватан сугышы ветераннары котлаулар кабул итә. Шолда толпанарға қаршы эшкәртүү эшләре бара. Белгечләр паркларда, скверларда, шәһәр зиратлары, балалар бакчалары территорияләрендә эшлиләр. Акроцит белән эшкәртүү бардык һава торышы яхшы булганда һәм махсус җайланма ярдәмендә генә башкарыла. Шул чакта гына эремә тигез бүленәчәк. Тагын нинди шартларны үтәү мөһим һәм дезинфекторлар нинди киңәшләр бирә. Барысында алдагы материалда сөйләрбез. Һава торышы яхшы, көн кояшлы булырга тиеш. Biz hava turышына карап чыгабыз табигатькә. Ишкин безнең обработкадан соң ишкин яңгыр булмаска тиеш. Быел яз иртә килде, җылы шуңа күрә бу атнада дезинфекторлар яшел зоналарына акроцит белән эшкәртә алдылар. Чагыштыру өчен 2024 елда эшләрне май аенда үткәргәннәр. Белгечләр алдан ук Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын эшкәртүү турында кисәтә. Көннәр җылынгач 10 градустан югары күтәрелгәч җылылык, без язгы агулау эшләре алып барабыз. Урман бетте дибез инде талпан или икенче. Белдерү куябыз, ябыштырып агачларга. Паркларда йөрергә ярамый агулау вакытында. Толпанарға каршы эшкәртүне 2 бригада башкара. Бу барлык төр эшләрне тизрәк башкару һәм бер үк вакытта күбрәк территорияны кулачлау өчен эшләнгән. Бер белгечләр Гренадада эшләгәндә, икенчеләре Җиңү паркында иде. Мы обрабатываем траву, почву и деревья, кустарники, которые, так высоту 1–1,5 метра. Выше не обязательно, как бы говорят, что они туда не поднимаются. Обрабатываются непосредственно площади, где вот вдоль тропинок, где вот люди прогуливаются, площадки вокруг карусели, все вот это, чтобы, где детки ходят. Толпанарға каршы эшкәртүү бу атна ахырына кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Җиңү өчен рәхмәт әйтеп бүләкләр тапшыралар. 9 май алдыннан Бөек Ватан сугышы ветераннары котлаулар кабул итә. Мэр урынбасары һәм Үзәк район администрациясе башлыгы тыл хезмәтчәне Надежда Мищенкога бардылар. Быел аңа 100 яшь тулды. Безнең төшерү төркеменә ул авыр сугыш еллары турында да сөйләде. 9 май Мищенко гаиләсендә үзенчәлекле бәйрәм. Алар аны түземсезлек белән көтәләр. Я считаю, что из всех праздников 9 мая – это действительно самый главный праздник. Наверное, потому что и мама, и папа все-таки у меня как бы военные, и связано у них было с войной. То есть папа был летчик военный, мама тоже труженик тыла. Бөек Ватан сугышы башлануы турында Надежда Филипповна күршесеннән белә. Ул чакта 8 класс укучысы буларак ул аны әле аңлап та бетермәгән. Ләкин соңрак ул коточкыч вакытның бөтен авырлыгын татый. Все учебные заведения были закрыты под госпитали, и мы пошли работать на кожевенный завод, шорный цех, шили хомуты. Сначала учениками, естественно, шили хомуты для лошадей на фронт. Тагын бу ачлык еллары иде. Затируха белән туклана идек. Аны әзерләү рецептын барысы да белә иде. Бер уч он гына кирәк иде. Ул су белән ышкыла, аннары кайнар су белән пешерелә. Шулай итеп төерле камыр ризыгы килеп чыга. Еще хорошо хлеба давали хотя бы по 400 граммов. И потом мы выполняли мужскую работу. Вот мало того, что работали на заводе, нас еще всегда на неделю посылали на такие тяжелые работы. Вот, например, строили тогда Большой Чуйский канал. Аннары Надежда Мищенко Кыргызстан Ички эшләр министрлыгының яшерен оператив бүлегендә хезмәт итә. 1949 елда ул кияүгә чыга. Тормыш иптәше белән бергә 2 кыз тәрбияләп үстерәләр. Бу тарихны Бөек Ватан сугышы ветераны дәрәҗәле кунакларга сөйләде. 9 май Бөек Җиңү көне алдыннан
Үзәк районының 166 ветеранына Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевич Миннеханов һәм шәһәр хакимы исеменнән бүләкләр тапшырылачак. Котлауларны шулай комсомол һәм автозавод районнарында яшәүче бөек ватан сугышы ветераннары да кабул итәчәк. Аларга да бүләкләр тапшырачаклар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. 25 апрель көнне кичке сәгате 5-тә энергетик мәдәният сараенда Сабан туе гүзәле 2025 шәһәр бәйгесенең сайлап алу туры узачак. Катнашуга 18 яшьтән 25 яшькә кадәрге татар телен яхшы белүче һәм буе 164 сантиметрдан узынрак кызлар чакырыла. Сайлап алу туры 2 этаптан торачак. Бу визит карточкасы, үзең турында кыскача таныштыру һәм иҗади номер. Бәйгенең финалы 11 июньдә энергетик мәдәният сараенда узачак. Сабан туйның төп гүзәле булачак һәм мактаулы исем белән бүләккә ия булачак. Җәйге ачык ая киемнәре һәм сандалиялар, актив ял итү өчен кедалар һәм кроссовкалар, шулай ук офис яки кичке чаралар өчен элегант лоферлар һәм туфлиләр. Белоруссия ая күргәзмәсе ярминкәсе чаллы халкын үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Моданың соңгы тенденцияләрен исәпкә алып әзерләнгән уникаль язгы җәйге коллекция ая киемнәрнең киң ассортименты сезнең стильле асызыклаячак һәм җылы көннәрдә максималь уңайлылык тәэмин итәчәк. Йомшак материаллар, сыйфатлы күн һәм оригиналь детальләр һәр модельне үзенчәлекле һәм кабатланмас итә. Данная модель выполнена из натуральной кожи ягненка. Это самая премиальная кожа. Она выделяется своей мягкостью и эластичностью текстуры. Данная модель имеет эксклюзивную обработку под названием флоттер, за счет чего она более нежная и легкая. Подошва выполнена из зарянского полиуретана, что обеспечивает хорошее сцепление с дорогой, не скользит, не стирается, будет приносить только позитивные эмоции от прогулки. Ир-атлар ая киеме стильле һәм гамәли модельләр белән тәкъдим ителгән. Алар көндәлек кию өчен дә, махсус очраклар өчен дә бик яхшы туры киләчәк. Коллекция иң таләпчән ир-атларның ихтыяҗларын канәгатьләндерәчәк. Для меня нравится. Очень комфортно. Хорошая обувь. И фирма хорошая. 2 года назад была летнюю выбирала. Сейчас вот на весну, на осень надо обувь. Вот пришла, выбрала. Все нравится, да. Брали. На мои ноги удобно. Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча гардеробыгызны белорус ая киемнәре белән яңарту мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Мороженое «Эскимо» 39,90. Это победа. Приглашаем на зеленую неделю с 25 апреля по 1 мая. Саженцы, рассады, дачный инвентарь на выставке ярмарки «Дача, сад, огород». ВЦ «Экспокама». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.